Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Сатыш авылында яшәүче Җәләлиева Миләүшә Зиннур кызына 55 яшь. Әниебезне юбилее белән котлыйбыз дип башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. Кадерле әниебез, сине ихлас күңелебездән туган көнең белән тәбрик итәбез. Туар таңнарың тыныч, сәламәтлегең нык, гомерең бәхетле, озын булсын. Алдагы көннәреңдә дә тынычлыкта, муллыкта авырмыйча, кайгы хәсрәт күрмичә, безнең игелекләрне күреп, изгелекләрне тыеп, безгә ныклатрак, тормышыбызның яме булып озак яшәвеңне телибез. Син бит әни безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә әни, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-шиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Киң күңелең, юмартлыгың өчен, кояш белән сине тиңлибез. Шатлык белән тулы, куанычлы, озын гомер сиңа телибез. Котлы булсын әни юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең, кайгы хәсрәт күрмәй, бәхет белән үтсен синең гомер көзләрең. Гомер юлың озын, озак булсын, тыныч тормыш аны бизәсен, гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Кадерле әниебез, син безнең өчен иң кадерле, изге кеше. Киңәшчебез, таянычыбыз булып яшисең. Мең рәхмәт сиңа. Килер елларыңны сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән, бәрәкәтле мул тормышта безне куандырып яшәп үткәрергә насыйп булсын иде. Кадерле әниебез, котлы булсын юбилеең, гомерләрең үтсен шатлыкта, кайгы күрмәй, ширне белмәй, яшә әле әни тынычта. Гомер уза диеп уфтанма, еллар үтү бер ни түгел ул, сау сәламәт булып имин яшәү, уртак шатлык, олы бәхет ул. Юбилеең белән котлап әбиебез Сания, улың Илмир белән киленең Рания, кызың Илмира, оныкларың Ранель, Раяна һәм Эмилия диеп нокта куела тәбрикләү хатыбызга. Әлеге котлау сүзләренә Саба дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә кушыла. Тәбриклибез сезне, саулык, сәламәтлек, озын, бәхетле гомерләр телибез. Uzada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән,
Кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләренең матурларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләренең матурларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, шуның белән Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип, без сезнең белән саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклап, яратып яшәгез.